Соба дулкыннары телевидениесенең бүгенге чыгарылышын алга таба җырлы бүләк тапшыруы белән дәвам итәбез. Һәм зәңгәр экраннар каршына шушы көннәрдә үзенең юбилеен билгеләп үтүче, Бойлар сабасында гомер итүче Багабиева Мөршидә Сәмигулла кызын чакырып калабыз. Бойлар сабасында яшәүче кадерле әниебез Багабиева Мөршидә Сәмигулла кызын 70 яшьлек юбилее белән тәбриклибез дип башлана котлау хаты. Хөрмәтле юбиляр, якыннарыгызның иң матур теләкләрен бу минутларда сезгә җиткерәбез. Әниебез Бойлар сабасында туып үсә. Урта мәктәпне тәмамлап, махсус белем алганнан соң санэпидстанциядә 40 ел фельдшер-лаборант булып эшләп, лаеклы ялга чыга. Әтиебез Ринат белән 49 ел иңне иңгә куеп, матур гомер юлы узалар. Безгә нык терәк булып, киңәшләрен биреп, оныклар сөеп яшиләр. Кадерледән кадерле әниебез. Сине ихлас күңелебездән туган көнең белән тәбрик итәбез. Туар таңнарың тыныч, сәламәтлегең нык, гомерең бәхетле, озын булсын. Алдагы көннәрендә дә тынычлыкта, муллыкта безнең игелекләрне күреп, изгелекләрне тоеп, безгә ныклы терәк, тормышыбызның яме булып, оныклар сөеп, әтиебез белән тигезлектә гаилә учагын сүндерми, озак яшәүегезне телибез. Әниебез, син безнең өчен иң кадерле изге кеше, көчле ихтыярлы һәм кешелекле, юмарт һәм ярдәмчел, изге күңелле, мәрхәмәтлелек кебек сыйфатларың белән бик күпләргә үрнәк булып торасың. Киңәшчебез, тоянычыбыз булып, матур гына гомер итәсең. Мең рәхмәт сиңа. Килер елларыңны сәламәтлек, күңел тынычлыгы белән тигезлектә, бәрәкәтле, мул тормышта яшәп үткәрергә насыйп булсын. Кадерле әниебез, тынычлыкта яшә сәламәт булып, безнең туган йортыбызда шатлыклар торсын тулып. Тормыш юлың балкып торсын, нурлы булсын күңелең, сәламәтлек, шатлык, бәхет белән бер кайгысыз үтсен гомерең. Син булганга әни дөнья матур, бирешмәсин кайгы сагышка. Киләчәгең тагы да матур булсын һәм күмелсен бәхет, шатлыкка. Җан рәхәте бирсен сиңа Ходай, тән сихәте бирсен гомергә, насыйп булсын әле озак еллар бергә гомер итәргә. Юбилеең белән котлап, әтиебез Ринат, улың, кызың, киленең, кияүең һәм 4 оныгың диелде котлау хатында. Бойлар сабасында яшәүче хөрмәтле юбиляр Багабиева Мөршидә Сәмигулла кызы, сезне чын күңелебездән 70 яшьлек олуг юбилеегыз белән тәбрик итәбез. Һәм алга табада саулыкта, сәламәтлектә, тигезлектә, балаларыгызның игелеген күреп, оныкларыгызның рәхәтен тоеп, озын гомер кичерүегезне телибез. Матур җырны да кабул итеп алыгыз.
Җырлы бүләк тапшыруы шуның белән ахырына якынлашты. Барлык туган көн ияләрен бәйрәмнәре белән ихластан котлыйбыз. Алдагы көннәрдә дә якыннарыгызны тәбрикләп язган котлау хатларыгызны көтеп калабыз. Сабат укнары телевидениесенең бүгенгә булган чыгарылышы шуның белән ахырына якынлашты. Сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.